Сәлем достар, әйдәге жәннәкләр белән танышуны дәвам иттек. Менә анда бик матур жәннәк яши. Ул дикобраз була достар. Бу достар. Дикобраз кыш көне йокламый, ләкин бик саумыклана. Күндіз йоқлағанға, кеш белән алар бик актив. Күпләр аларның энәләреннән курка. Ай, чон ты меня кусаешь? Он реально меня укуснул. Дикобразның тәнендә 30,000 энә бар. Аларның кыскалары да, озынлары да була. Аларның аяклары бик кыска, шуңа күрә алар бик кызык йөриләр. Мин тәмле түгел, мине кимермә. Мин тәмле түгел. Дикобразлар кыяр, корбыз, кауын ярата, үсемнек тамырларын да ашый. Мин аңа бүген кыяр алып килдем. Дикобраз Кече Азия, көнчыгыш илләрендә яши. Таулы урыннарны ярата. Кыяларда куышлар, мәгарәләр эчендә өн кора. Тәмлеме? Әйдә, мин тагын сиңа бирәм. Аша бетердеңме әле? Ой, как интересно, у него тут зубки. Там не булсын. Аша, зур булырсың. Синең алгы тешләрең бик зур икән. Тәмлеме? Минем бетте. Кыярым бетте шул. Хин дикобразы бик ялкау, шуңа күрә бер урында бик озак яшиләр. Алар кешедән куркмый, шуңа күрә зоопаркта яратып яшиләр. Куркыныч янаса, дикобраз энәсен атарга мөмкин диләр, ләкин бу дөрес түгел. Ул энәләрен кабарта гына ала. Куркыныч янаса, озын энәләре белән кадарга мөмкин. Алар кимерүчеләр отрядына керә. Тешләре бик үткен. Олы хайван бүрәнәне дә кимерә ала икән. О, менә дустым Тимерхан язган. Сәлам, Самира. Мин пингвиннар таптым. Казанда нинди пингвин булсын ди. Киттем әле Тимерхан янына. Сау булыгыз, дуслар.